Җәмгыятьтәге менә бик күп проблемаларның булуы, хәл ителмәве зыялыларның шундый булуы белән бәйле. Татар зыялыларының гаебе, аларның динсезлеге, аларның дингә читтән каравы, аларның бөтен проблеманы шул муллага сылап калдыра. Ә мин мәчеткә бармыйм, бик вәгазен бик начар сөйли, тыңлап булмый. Мәчеткә мулла вәгазе тыңларга гына йөргән кебек. Шуңа күрә мулланың үзенең вазыйфалары бар, мәҗлескә йөрү, никах уку, җеназа уку, ул мулланың вазыйфалары, әмма ләкин мулла бөтен җәмгыятьтәге проблемаларны хәл итеп, бик авыр теге илаһият мәсьәләләренә җавап бирергә тиеш түгел, аның өчен зыялылар булырга тиеш. Бүген юк, менә шуңа күрә татарларның ул яктан без, кызганычка каршы, Кавказ төбәкләре белән чагыштырганда, без артта калып барабыз. Һәм менә зыялылар белән гади халык, мөселманнар арасында безнең бик зур менә шушы, ну, пропасть дип, упкын дип әйтү бик үк дөрес булмас инде, әмма ләкин менә шушы юл бар. Президент аппаратындагы яшь егетләр барысы да мәчеткә йөри. Анда сез бер татар язучысын да күрмәссез, композитор да юк, берсе дә юк. Алар һаман шул 100 грамм салып, җырлап, шул бөтен, менә кызганычка каршы, безнең интеллигенция белән зур менә бу өлкәдә проблемалар бик күп дип әйтер идем. Ул бик начар, чөнки, әйткәнемчә, дин өлкәсе ул бик катлаулы, четерекле, анда бик катлаулы проблемалар бар, аларны хәл итү өчен зыялылар кирәк. Алар юк. Әлбәттә, менә без әзерләргә тырышабыз, әмма ләкин әле алар яшьләр. Мөселман яшьләре өчен татар зыялылары авторитет түгел бу. Ну, кем авторитет булсын инде? Менә карагансыздыр инде, Туфан Миңнуллин Мулла спектаклен карадыгызмы? Әй, бик матур спектакль. Ну, менә матур. Кай җире матур? Беләсең, анда менә ул төп рольдә уйнаган егетне мин бик шәлләп инде утырдым, әйтәм, бу мескен. Ну, ул бик талантлы артист, әмма ләкин Туфан Миңнуллин инде ул авылда мулла нинди, нишләргә тиеш икәнлеген белми. Ул мескен артист инде сәхнәнең бер почмагына баса, инде ул үзен ничек тотарга белми, чөнки образы юк. Ну, аның идеясы да инде миңа бик аңлашылмады, теге фәлсәфи нәрсәләр бар, әмма ләкин менә хәтта Туфан Миңнуллин дәрәҗәсендәге безнең драматурглар инде ул дини темага бөтен безне җәлеп итәрлек яза алганнары юк. Без һаман шул менә инде Зәңгәр шәл, Зәңгәр шәл, инде ул бөтенесе өчен бик якын, артистлар өчен бик якын, инде ул шул бар яктан. Әмма ләкин Зәңгәр шәл мин инде бу хакта режиссерлар белән дә сөйләшкәнем бар. Алар да менә чынлыкта исә менә бик начар идея ята. Элек бит инде алар ның ул идея беренче планга шул ишаннарны чыгаралар инде. Ишан, ул ишаннар, хайван ишаннар. Анда хатын-кызларга бәйләнеп, алар почмак саен чеметеп. Менә яңа мөфти сайлау вакыты килеп җиткәч, ике ел элек, ул проблема турында җәмгыятьтә, әлбәттә, уйланулар булды. Яңа мөфти нинди булырга тиеш? Әлбәттә, яңа мөфти, мәсәлән, миңа да әйткәннәре, бәлки син мөфти булырсың дип, мин ул вакытта үз фикеремне әйттем. Юк, бүгенге көндә мөфти ул яшьләр белән эшли алырлык, яшьләрнең теге дини ихтыяҗларын белгән, дини белеме булган кеше булырга тиеш дип. Һәм менә Камил хәзрәт нәкъ шундый мөфтиләрнең берсе һәм шуңа күрә дә мин бүгенге көндә аның нинди дә булса яшьләр дин өлкәсендә авторитеты юк дип әйтмәс идем. Бүгенге көндә Камил хәзрәт ул Россиядә иң укымышлы мөфтиләрнең берсе.